Хайырлы күн исәнмесез. Яңғасыр каналында Қанун, парламент, жәмғият программасы. Алдағы 25 минутта атнаның саяси, иҗтимағи вақиғаларына тоқталырбыз. Бүгінгі программада. Пандемия иғлан ителгәнгә 1 йыл. Бу вақыт безне ничек үзгәртте? Башкаларны дәвалап үзләре ауырған 65 яштан өлкәннәргә мәрхәмәт берлеге хатын-кыз депутатлары тернәкләнер өчен шифаханәгә юллама тапшырды. Алданган өлешләп түләүчеләргә депутатлар ничек ярдәм итә? Безнең илдә ковидтан беренче үлем очрагы теркәлгәнгә нәкъ 1 ел узды. 2020 елның 18 мартында барлык чит ил гражданнары өчен чикләр ябылган иде. Бер атнадан соң Владимир Путин россияләр өчен бер атналык ял игълан итте. Аннары үз изоляция режимы озынайтылды, карантин кертелде. Менә шуннан бирле без җәмәгать урыннарында, транспортта, эштә, халык күп булган җирләрдә битлексез йөрмибез. Санитар гигиена кагыйдаларын түгел үти башладык. Пандемия тормышның бар төрле өлкәләренә үтеп кереп, безне башкача яшәргә өйрәтте. Укучылар дистанцион укуга, офис хезмәткәрләре өйдән эшләүгә, җырчылар онлайн концертларга кереште. Тарихта беренче тапкыр дәүләт сайты сессияләрдә онлайн форматта узды. Әлеге 1 ел безне нәрсәләргә өйрәтте? Алдагы репортажда. Бәхет бит ул изге нәрсә. Бүген ул җырлый, җырындагы бәхетнең нәрсәдә булуын да быел гына төшенә. Гөлсинә Хөснетдинова өчен 3 айда дөньяның осты өскә килә, хәзер тормышына икенче күз белән карый башлаган. Тормышның кадерен белергә, табибларның хезмәтен күрә белергә өйрәтте. Аннан соң мин әле бик куркан идем, сулыш юлына бәреп итенде бу авыру. Жырлый алырым микән дип мин бик җырларга яратам. Аллаға шүкір, мен қазір рахаттанып сулауына түгел, рахаттанып жырлай алам. Мен оларға мың рахмет. Рахметін ол өзі дәваланған Қазанның харби госпиталь табибларына айтты. Госпитальның баш табибі Фахрутдинов Илдар Азатовичқа, заместителі Ганиева Қадрия Иршатовнаға, бөлек мүдірі Фәриде Мирзаяновнаға, һәм минем палата табибім Гүзәл Рифовнаға мың рахмет. Бу исемлекне бер туктаусыз дәвам итеп булыр иде. Табибларга рәхмәт, яшайды. Аның белән мөнәсәбәт тә үзгәргән. Табиб белән пациент бер-берсенә ышанырга тиеш дигән тезис тагын яңадан күтәрде. Әгәр дә менә табиб белән пациент арасында нидер бер ышаныч юк икән, бу дәвалауга комачаулый. Пациентлар әлбәттә үзгәрде. Пациентлар хәзерге вакытта сәламәтлекне саклауны башкачарак карыйлар, табибларны күбрәк тыңлыйлар, табиблар әйткәннәрне үтиләр. Пациентлар үзгәрде, чөнки 20-нче елда үлемнәрдә күп булгач, безнең пациентлар тормышның кирәклеген, сәламәтлекнең кирәклеген, якын кешеләрен югалткач кына күбесенчә аңладылар. Бу хәлләрне үз күзе белән күргән артист Зөлфия Вәлиева да сәламәтлек бәхәсе, туганлыкның, якыннарның кадере артуын таный. Кешеләргә күбрәк игътибарлы була башладым. Мин кешеләргә күбрәк ярдәмчел була башладым. Чөнки менә шушы авырны узганнан соң, үзем аша кичергәннән соң мин аңладым. Күпме кеше дөньяда ниндидер ярдәм көтеп яши, игътибар көтеп яши. Менә шушы авыру миңа шулайрак күзләремне ачты, күңел күземне ачты дип исәм дә дөрес булачак. Татарстан Дәүләт Советы вакытлыча читтән торып эшли башлады. Депутатлар халыкны Skype аша кабул итте. Комитет утырышларында да читтән торып катнаша башладылар. Интернет аша, Skype аша эшләргә без өйрәнгән бит инде. Анда тавыш бирүләр процедурасы дөрес эшләнсә, оештырылса, аның авырлыклары булмас дип уйлыйм. Бер ел элек тарихта беренче тапкыр парламент сессиясе онлайн форматта узды. Количество инфицированных увеличивается. Мы уже теряем контакт откуда. Если мы первые случаи, там, первые 100 человек, 150 человек знали, откуда они, откуда это пришло, сегодня мы уже теряем огромное количество людей, вахтовиков у нас, даже в сельских районах.
Ничек кенә булмасын, бу чир канун чыгару эшчәнлегенә дә, халык белән эшләүгә дә комачауламады. Депутатлар волонтерлык үзәге булдырып, 65 яшьтән өлкәнрәкләргә, инвалидларга ярдәм итәргә кереште. Ярдәм янәшә иде, аны көтүчеләр дә, күрсәтүчеләр дә күбәйде. Татарстанда ел башында волонтерлар саны 2-3 мең булса, җәйгә 60 меңгә җитә. Хәзер алар 63 мең тирәсе. Азык-төлек, кирәк-ярак даруларны да өйгә илтеп бирделәр. Гап-ади хәл белештеләр. Кулдан ни килсә шул эшләнде. Менә Биектауның Алан Бәксәр авылында яшәүче 93-нче тутырган Екатерина Федоровага авыл остасы Гарифулла Сибгатуллин мишен төзәтеп бирә. Мондый мисалларны бик күп китереп булыр иде. Күбесе хәзер эшләрдә бит инде кыскартылды. Ул тоже яшьләр өчен бик авыр. Шуңа сабыр булырга, Ходай Тәгаләдән исәнлек саулык сорарга, самый главный. Сәламәтлекне иң беренче үзебезнең кулда икәнне белергә дигән максат куйды ул шушы ел. 2020 ел безне экономитергә өйрәтте. Безне сабырлыкка өйрәтте. Мәктәпләр бушап калгач, укытучылар да балаларсыз сыйныфларның нурсызлыгын әйтә. Хәтта без узган ел соңгы кыңгырауны да алар белән читтән торып кына яңгыраттык. Менә шул моментларны төшергәнне алар каян ишеткәннәрдер. Килеп, безнең гимназиябез бик матур бит инде. Тәрәзәгә ябырылып, безнең шуны төшергәнне алар карап тордылар. Менә шул моментта мин үзем күземне яшьләр тыгылды. Укучыларның кадере шул кадәр артты, һәм инде укучылар өчен дә укытучының кадере арткандыр дип уйлыйм. Моңарчы сүздәгенә булган эшләр гадәткә керде. Интернат мөмкинлекләре ел ачылышы булды. Өйдә укып булганын, читтән торып табип киңәшләрен тыңлап булганын төшендек. Телемедицина аша без элемтәдә авырулар белән консультациялар оештырабыз. Апрель аеннан әйткәндә, бүгенге көнгә хәтлек 10 меңнән артык телемедицина консультациясын оештырдык. Бу безнең менә беренче казанышыбыз. Тормыш бер мәлгә тукталып калган кебек булса да, әкренләп дәвам итте. Туйлар да узды, концертлар яңа форматта, театрлар азрак тамашачы белән эшләде. Чисталык тормыш рәвешенә әйләнде. Кулларны хәзер көненә 10 тапкыр сабынлап юабыз. Өйдән чыкканда кулга бияләй алмыйча, өскә кимичә чыкмаган кебек, битлекне дә алырга онытмыйбыз. Без шуны да аңладык. Бер-беребез арасында чакрымнар булу ул әле ерак дигән сүз түгел. 2020 ел безне тагын да якынайтты һәм тормышның кадерен белергә өйрәтте. Европа төбәкләренең пандемия белән көрәш тәҗрибәсен Татарстанда да файдалана башларга мөмкиннәр. Бу хакта бу атнада Дәүләт Советы рәисе, Европа Советы җирле һәм төбәк хакимиятләренең конгрессы әгъзасы Фәрит Мөхәммәтшин белдерде. Ул конгрессның 40-нчы сессиясе ачылышында катнаша. Ул быел видео элемтә форматында узды. Анда киләсе срокка конгресс рәисен сайладылар. Яңа бурычлар куелды. Ковидка бәйле рәвештә килеп чыккан вәзгыяттән чыгу юллары белән уртаклаштылар. Хәзер Европа тәҗрибәсен анализлап Татарстан өчен яраклыларын билгеләргә кирәк, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Пандемия чорында ауру белән көрәшүче татарстанлыларга ярдәм итүче ул табиблар. Алар 3 ай өйләренә кайтмыйча ауруларын дәвалады. Кызганыч тик үзләре дә вирус эләктерде. 65 яшьтән өлкәннәр арасында андый табиблар 49 кеше. Бу атнада Дәүләт сайтының мәрхәмәт берлеге депутатлары аларга ковидтан соң тернәкләнү узарга шифаханәгә юллама тапшырдылар. Моның өчен депутатлар бер көнлек хезмәт хакын махсус фондка күчерә. Ярдәмне алучылар бер атналык дәвалау курсын кайсы шифаханәдә узасын һәр кайсы үзе хәл итә. Рустам Нургалиевич Миниханов сказал, что постковидная реабилитация для... Рустам Миниханов ковид кишергәннәрнең барысына тернәкләндерү узу мөмкинлеге булырга тиеш диде. Сез пандемия вакытында алгы сафларда эшләдегез. Депутат хатын-кызлар сезгә ничек ярдәм итә алабыз дип уйландык. Шифаханәләргә дә рәхмәт әйтәсе килә. Барысы да шат булалар медработниклар. Санаторийга барырга часто аларга еш туры килми. Путевкалар белән барып, дәваланып кайтырга бик барысы да риза. Надо все-таки о своем здоровье тоже позаботиться, потому что нашим пациентам нужны только здоровые врачи. Алданган элештәп түләүчеләрнең фатир өчен кредит процентларын яңадан карый башларга мөмкиннәр. Бердәм Россия партиясе депутатлары шундый тәкъдим белән Үзәк банк җитәкчелегенә мөрәҗәгать иткән. Бу хакта фирқәдә халыкны кабул иткәндә сөйләштеләр. Анда Дума һәм Дәүләт Советы депутатлары килүчеләр белән аралашты. Проблемалы йортлар быел тапшырылып бетәргә тиеш булса да, бу мәсьәлә ни өчен һаман мөһим булып кала? Рания Абдрахманова шул хакта. Как так получается, что дома нет,
А человек за аренду квартиры и за ипотеку продолжает платить много-много лет. Нишек ақша жеткірерге деп Башвата МЧС тракомплексында өз фатырлары тізіліп бітуін күтушілер. Шуңа бұл үлкеде тәқдим сұраулары бар. Проблема у дольщиков стоит в том, что... Бұл үрттан фатыралары үшін бірден бір тұрақларын сатқан күшілер бар. Хәзір арендылап тұралар. Бұл қалден нишлерге? Шунды сұрау білен бүгін Гүлнара бірден Россияның қолықны қабылы түп пунктына мұражағат етті. Жауапнаңа федерал депутат айты. Әлігі проблеманың осылын еді. Банклар әлігі ипотеканы рефинансыламай процентын кемітіп болмай, шынки объект проблемалы объектлар реестрында тұра. Біз мұны дұрыс түгіл деп саныбыз. Шуңа көре үзек банкқа Эльвира Набиуллина есімінен мақсус мұражағат әзірледік. Борада жауап күтеміз. Ердем итүнің тағын бір елі банктағы процент ставкаларын субсидиялау. Мұның үшін яқынша 3 миллиард сом ақша керек деп фаразлы депутатлар. Орат Фарахов сөзлеріне қарағанда, әлігі суманы е федераль бюджеттен, е алданған ілішлеп төлеушілерге ердем фондынан бері алырлар еді. Әмі бұл шырақта яңа сұрау туа. Егер де фатыр алу үшін кіші ипотека программасы бойынша түгіл, ә қолланушылар кредиті алған болса. Мы для себя видим первое изучить. Монда шыннан да социалық лауға мұқтажлық бар екен ашықлыға керек. Кімлерге ердем мұхим, шуны белгілесі бар. Біріншіден халықтың бүтін түрлі кредитларын, мисал үшін қолданушыларынықын ипотека кредитіна көшіруге керек. Шынки онда тошлама бар. Демек субсидия берге де жинлерек болашақ. Икіншіден депутатлар бошқа түбәклерінің оңай тәжірибесін үйренірге жинам. Бұйыл Татарстанда сынғы 2000 ілішлеп түләуші өзлерінің фатыр проблемасын халитер деп планлаштырлам. Кімгедір жер участыкларын законсыз берелер, әкімдір пай жерлерінде ішілі алмай. Шонды іштеліктегі сұрауларына бұл атнада іштемағы палатыда елдірділар. Анда жерден қолану үлкесінде ришвәтшілік мәселелері бойынша қолықны қобыл еттілер. Негізді мүрежағатлар қойнар линия бойынша олына. Ең мұхим сұрауларға жауаплар бізнің олдағы репортажда. Менің ішімге сау дегенде көпті парадажы білен, іш пай жерден. 2019-да Аграфимнің жәлі сұлқа берді, біз ол жерін тазы Бірінші мұражағат байшылардан бір-бір атлы Сорман районынан шалтыраталар. Проблема ұқшаша мә әрбірсінде түрлі шешіліш болырға мүмкін де білгішлер. Әйтік Илсур Асылов фермер болырға жиына. Ферма тұрғызған жер оларға тілей. Кішілерден пай жер алмақшы болам. Аларын сагласиясы бар, өзінің жерін сатырға мен айбет. Но мұнда вопрос нәрсекей. Біріншіден межевайтерге рұқсат бермейлер жеріні. Екіншіден даже межевайты алсаң да расторжениеге рұқсат бермейлер. То есть агрофирма расторга етіне договорына. Балаша ауырына тегінде мұнда юртайын документын бұл айттырды, тегіл айттырды деді. Хабарын алуға кеңеш берелер, әмі көпшілік ұшырақта келішіні көрмейші түгел жауап беріп болмай. Келішіні қарарға керек. Кім білен ол келуші түзілген екенін, келушінің шартларына қарарға керек, келушінің срогын қарарға керек. Бұл районнан пай жерлеріне қоғылышлы бірнеше сұрау алдылар. Шуңа көре атын ақырында іштемағы палату әкелері Сорманға шығар қабылды. Тағын бір мәселе жер ұшастықларын дәулетке керек болған шырақта алуға қоғыла. Оның үшін компенсация болмаз деп қорқалар. Бұл шырақта тынышландыралар. Закон бойынша ол түлені. Участықның хақы бейсіз экспертлар қатнашында бәйелені. Сумма білен келішмегенде судқа мұражағат етерге бола. Еш ұшырай тұрған бір мысал бар. Хожалық кінәгәсіндегі көшірмеге негізленіп жер участықларын законсыз берелер. Бұл норматив хұқықи база Қазаны көмелләштіру барышында ашықланды. Әлгішінің жеңілігінен файдаланып, жерлі өзідері органдары мұнан бей кеш құланған. Бей көп жинаят ішілер ашылған еді, қазір алар кеме бара. Бүгін алынған әр мұражағат тіркелі, үйренілі. Шундай шырақларда болды, бізге болған шалтыратулардан соң жинаят іші ашылды. Біз андай мақсат қоймаймыз белгілеттіп, бұрышымыз халыққа тез арада ярдәм ету, кеңеш беру. Иштимағы палатыда ұзашап, келесі қобыл етулерінің де темылары белгілі. Апрелде дәулет хам муниципаль соты балылары бойынша, майда мәғариф тормағында ришуатчілік ұшырақларына қоғылышлы мұражағатлар қобыл етіләшек. Сұңғы Йоркты елда республика халқы суғбай әтлерінің ортуына зарлана. Бұл мәселе ауыл жиынларында да, район сайты сессиелерінде, депутатларға мұражағатлерде де қолқып шыға. Үш шында ке 2020 елінің бірінші ғынварынан Россияда қойбанларға қората жауаплы мүнесебет тұрында закон ғамәлге кірді. Дүрт аяқлы дұсыларыны яқлаушылар оның үшін бик ұзақ күрешті. Закон ішілі башлады. Инде бір ел суғба етлеріне отарға да, башқа еллер білен өтірге де ярамай. Бір яқтан қарасан, ханун етлеріні яқлады. Ә кішілерінің именлігін тәмінете алды ма? Түрлі фикірлер бізнің олдағы репортажда.
Россияның 498-ші федераль законы. Аның бірінші бөлігінде оқ мақсаты язылған. Бұ федераль закон хайванларыны яқлау мақсатынан оларға қарата мінесебетіні келей. Шулай оқ рухи қиметлеріні нығыта гуманлық принципларын сақлау хайванлар енешеде болғанда кішілердің именлігін тәмін ету һәм башқа хұқықларына тәртіпке сала. Закон былтыр ғамәлге кірді. Аның бойынша Россияда суқба етлеріні отырға, башқа асулар білен юғ етірге де ярамай. Яңа закон урам етлерін тұтарға, приютқа елтірге, анда стерилештірге, яки пішерге һәм яшаген урнына илтіп қойырға қуша. Қазанның Вастани урамы. Шушы етлер арқасында халық урамға шығырға қорқып яши. Мен ада ташландылар. Латнища мені қышқы кейін білен ем. Қышқы кейін біле болмасам, вообще, не знаю, шо болы бұсам ной. Урамның икінші яғында да шундай хәл. Район хакимияты қоршындағы парк бу. Әлігі кадрларны кішілер телефонға түшірген. Мұнысы шунда оқ 82-ші бұйырты тересі. Енешедегіне ташландық бина. Урамда бірнеше әт көріне. Әлі алар күн яқтындағына шундай тынышды яқын тереде ешәушілер. Түнле улауларына йықла бұлмы енесі. Собак 10 вот. Үземнің 10 лап этне көргенім бар. Үйірлері зур. Ел жеткенін қорқып күтебіз. Екі балам білен бақшаға үйіргелі қорқыныш. Біздің үрттан бірнеше кішіні тішілегенлерді. Хамынды хабарлар Қазаннан ғына түгіл республика районларынан келем. Міне Балташ районынан язалар. Мұнысы Әлки районы яңалығы. Бу хабар Мүслимнен. Бұ кадрларда Ешілюзен районының ұлы Ключи ауылы. Көз алдыбызда Суқбайет кейбіт янында ізлене, екіншісі юл қырыйында. Мұнда алар көбде ауыл халқы. Собака же друг человека, но в любом случае что... Әмі проблема кескен, біздің ауылда да ұзарға қорқыныш болған жерлер бар. Кіші қызығып етіне ашата да, хайван ол орынны өзінше сақлай, һәм аннан ұзышларға ташлана. Мен етлерден қорқам, телевизордан да гіл көрсетіп тұралар, ет ташланған, ет хүжім еткен дилер. Я лично қорқам. Страшно ходить. Вот одна, если пойдешь, вот куда деваться? Оларны шыратқанда бір өзің болсаң, тола бітірешекләр. Не подойдет, не спасет, сожрут прям с потрохами, как говорится. Смотри, ну, собака то она. Собака здесь прикормлена. Он раз здесь нападет. Таких собак раз не нападет. Мұнысы Зей районы. Урамда Суқбай әтлер байтақ. Мәдина Ахмеджанова оларның кішіге ташланғанын көре. Бір қыз мектептен қойтып бара. Бір үшінші класс баласы. И бір дұрт әт келіп мұна үре башладылар. Ол қыз қышқыра-қышқыра үгіре, әтлер ортындан үгірелер. Заступит сетті менде. Қорбілен ататырғаш, ол әтлер машиналар астыда кіріп қаштылар. Районда хабар етулерінше былтыр тұтылған 130 әтнің 124-ті вакцинациядан соң кері қайтарылған. Закон тәлебі шундай. Уран тулы құлақларына тамға салғандардағын тимейлерде олар пасайын өріп жүрелік ше. Қорқыныш енді, конечно. Қорқыныш. Район сессиясы уақытында Разив Кәримов депутат Олег Морозовтан бұл мәселені Дәулет Думасында иғтибарға алуыны сұрады. Законын өзгертмеше мәселені хәл етіп болмайды. На сегодняшний момент действительно существует такая проблема. Шынан да бүгін хәтта стерилләштіріп қайтарылған әтлер де барыбір усаулығын көрсете шол рәуешле өз территорияларын яқлыйлар. Һәм бұл халықта ризасызлық тудыра. Бізге шундай мөрәжәгатьләр бик көп килә. Халық контролі порталына суқба етлерден зарланып, сынғы ярты елда 300-ден артық мұражағат келген. Ойға 60 ғариза деген сөз. Демек, проблема бар, оны инқариті болмайым. Әсәбәбі нәрседе сың? Шул былтыр ғамәлге кірген яңа законда түгіл мә? Стерилештірілген әтлерінің халқы әлбетте тынышырақ дей білгішлер. Әмі бұ әлі олар келешекті кішілерге ташланмайшақ дегенні оңладмайым. Сөзлеріне қорағанда әлігі хайванларда күту инстинкті деген өзіншелік бар екен. Яғни кіші өзіп барғанда үйірлері білен тұрған әтлерінің бірсі оңа ташланса, қолғанлар да оңа иерешек. Стерилештірілген болуға қорамышы. Стерилешкен она әт кішік топми деген гарантии де юқ дей табиблар. 100% гарантии біркім де бере алмай, потому что все-таки от характера зависит кішікнің. Но в любом случае уақыт өткеш кішік стерилизациядан соң ол әзгіне тазара, успокаивается, стайлар жиіп жүрмей и намного меньше опасности для человека представляет. 2019 жылда Татарстанда әт тішілеген кішілер саны 1700-ден артық болған. 2020 жылының 10 айында 1500 тересі. Ел бойынша бұлсан 20%-қа көбірек. Демек, законы яңа болса да, саннар кемімейм. Әтні ату, ағылау, ин жайлысы. Алайғына қалитерге түгіл. Әтлер шәһәр экосистемасының ойрылғысыз үлешеді депутат Тахир Хадиев. Бүгін алдыңғы елерді әлігі мәселе оңай қалителеді ел. Бүріде тоқ сарық тайсен болсын үшін законның өтелішін контролді тұтырға керек деген фикірді. Мен қалса законның имбашта өтерге керек. Бұ законның өтеген шырақты бізді мұна бұ проблемалар келіп шықмасы. Им бірінші керек әтлеріні тұта тұрған ұрын, ол приют деп атала. Мұна шының үшін бізге закон бар.
норматив мына бу шагынаклар барса да алар тәэмин итәләр, аны үтәргә кирәк. Тикнең өчен закон бар икән, урамдагы сукбайтлар проблемасы хәл ителмисең. Эш шунда, һәр районда приют төзү, этләрне тотып вакциналаштыруга җибәргәнгә караганда кыйммәт кирәк чыга. Шуңа районнар җиңелрәк юлны сайлый. Гәрчә уңышлы мисаллар да бар. Әйтик, Аксубай районында Марина Симакова 250 эт хәммәшегә приют төзегән. О создании приюта я никогда не задумывалась. Приют булдыру турында уйлаганым да юк иде. Ишраганда хайваннарга ярдәм итә идек, әмма бер вакыт алар шул кадәр күп җыелды. Псих һәм этләргә яшәргә урын кирәк була башлады. Шулай оештырдык. Димәк, теләк һәм контроль булганда проблеманы хәл итеп булады депутатлар. Алар Дәүләт Советы рәисе исеменә хат юллаган. Законның үтәлешен контрольдә тоту механизмын булдыруны сорыйлар. Безнең әле бу эшкә тотынганыбыз юк. Без нәрсәдер көтәбез. Әйтәм бит, эт эткә, эт койрыкка. Шушы мәсьәләләр буенча дәүләт ва безнең менә шушы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хайлысқа яздым. Һәм шушы хат безнең хөкүмәт даирәләренә китте. Хатта шулай ук депутатлар кызыгып эт сатып алып, аннары аңардан туйып хайванны чыгарып атучыларга карата җаваплылык кертергән, хуҗасыз этләргә ярдәм хәйрия фонды оештырырга тәкъдим итә. Бу мәсьәләне хәл итәр вакытта депутатлар, әйтик, Красноярск районында февральдә 5 кешене сукбай эт талап үтергән дигән мәгълүмәт бар. От укусов сов погибли уже пятеро. Юкса бездә дә җомга көн кич белән әсәрендәге кебек хәл килеп чыкмага иделәр. Татарстан халкы атна сайын мошенникларга 50 миллион сум тирәсе акча күчерә. Бу шалтыратучыларның сүзенә ышану нәтиҗәсе дип белгечләр. Соңгы 2 айда мошенниклар меңнән артык кешене алдаган. Бу турыда бер ай элек кенә Эчке эшләр министры Артем Хахорин дәүләт сайтында чыгыш ясаган иде. Хәзер республикада банк картасы белән бәйле һәр 5-нче җинаятьченең эзенә төшкәннәр. Күп очракта мошенниклар корбаннарын бушлай игланнар сайтларында таба. Ничек алданмаска соң? Тулырак киләсе материалда. Не думаю то, что на продаже автомобиля я смогу потерять деньги. Иван бездән йөзен күрсәтмәүне сорады. Ул мошенниклар кулына эләгә. Белдерүләр сайты аша машинасын саткан була. Шуннан озак вакыт үтми автомобилен алган кеше шалтырата. Ул машинагызның двигателе начар эшти дип акча сорый. Якобы дядя уже оказывал более весомое давление, уже начал грубить. Ул 3000 сум акчасын күчергәч кенә ялганчылар кармагына эләккәнен аңлый. Анда мошенниклары Казанда даими рәвештә тоткарлыйлар. Берничә көнлек хокук сакчылары Нижневартовскидан килгән 2 егетнең изенә төшә. Алар 31 кешене алдаган була, банк карталары аша 5 миллион сум акча үзләштергәннәр. Полициягә алар турында бер ханым хәбәр итә. Аңа оныгыз юл хәлакәтенә эләкте. Мәсәләне хәл итү өчен 170 мең сум акча кирәк дип шалтыраткан булалар. Испугавшись за жизнь близкого человека. Үзенең якын кешесе өчен борчылып ул бөтен акчасын күчерә. Шуннан соңына оныгына шалтырата. Һәм ул исән-сау икәнен ачыклый. Әмма соң була. Соңгы 2 айда мошенниклар меңнән артык кешене алдаган 900 банк картасыннан акча югала. Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре кыңгыр эшләрне якынча бер атна эчендә ачыклый. У нас в последнее время участилось преступление. Соңгы вакытта банкның куркынычсызлык хезмәте белән бәйле җинаятьләр артты. Мошенниклар үзләренең алдау алымнарын еш алыштыра. Кешеләрне ялгышырга мәҗбүр итеп, депозит счетлар ачуны сорыйлар. Шуңа иң гади кагыйдаларны үтәргә кирәк. Шит кешегә банк картасының икенче ягындагы 3 санын, пин-кодны һәм банктан килгән СМСларны бер вакытта да хәбәр итәргә ярамый. Әгәр дә күңелегездә ниндидер шик бар икән, картадан акчалар югалса, шунда ук банкка шалтыратып аны яптыруны сорагыз. Шулай ук тиз арада башкарылган операцияләр белән килешмәүегезне күрсәтеп, хукук саклау органнарына гариза язарга кирәк. Иң мөһиме бөтенесен вакытында башкару. Әгәр дә банк картасыннан акчаларыгыз сезнең гаеп белән югалмаган икән, аны тулысынча кайтарырга тиешләр. Инде иң кирәкле мәгълүматларны интернет каракларга үзегез җиткергәнсез икән, суммалар турында инде онытырга кирәк. Мәктәп ашханәләрендә ата-аналар кизү тора башлагач, шикаятьләр саны кимегән. Әлеге проект 11 гыйнварда башланган иде. Һәр мәктәптә берәр ата-ана ашханада балаларның ашау сыйфатын тикшерә. Нәтиҗәдә ризыкның салкын һәм тәмсез булуыннан зарланучылар 3 тапкырга кимегән. Алар кимчелекләрне һәм тәкъдимнәрен махсус электрон журналга тирки. 7 меңнән артык кешенең 97% уңай фикер калдырган. Әти-әниләр электрон чек-лист кулланып, инде ризыкның сыйфатын билгеләделәр, аның температура дәрәҗәсен, никадәр тәмле булларын менюга инде
тура килеуе. Һәм инде 80%-тан артык бу инструментны әтәнеләр кулландылар. 4-нче чиректән инде 100%-ка җиткерергә тырышачакбыз. Һәм инде тагын да бу эшне дәвам итәчәкбез. Февраль аенда дәүләт сайтының президиум утырышы мәктәпләрдә туклану мәсьәләләренә багышланган иде. Депутатлар проблемалар турында министрлык, ведомство башлыклары, мәктәп директорлары белән ачыктан-ачык сөйләште. Депутатлар пешекчеләрнең хезмәт хакын арттыру һәм башка мәсьәләләр буенча хөкүмәткә мөрәҗәгать әзерләде. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән саубуллашам. Канунларны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.